Ява қарлар, аппақ қарлар, інжелімен дәрі таулар. Ақ бүрекілі яш наратлар, ақ юрған қәр тарафлар. Қышқы мұңнар, сағышылы біздің жырлар. Бұзыланған күңелерісін, шуалыған язмыш бүтелісін, жырлы әлі туғаннар. Бұзыланған күңелерісін, шуалыған язмыш бүтелісін, жырлы әлі туғаннар. Ява қарлар, аппақ қарлар, ява сағыш шатылықлар. Яңа суқымақлар салына қауыша сүйген ярлар. Қышқы мұңнар, сағышылы біздің жырлар. Бұзыланған күңелерісін, шуалыған язмыш бүтілісін, жырлы әлі туғаннар. Бұзыланған күңелерісін, шуалыған язмыш бүтілісін, жырлы әлі туғаннар. Ява қарлар, аппақ қарлар, яусын иген нәр оңар. Яңа елінің яңа қары, бізіні бәқітке қояр. Қышқы мұңнар, сағышылы біздің жырлар. Бұзыланған күңелерісін, шуалыған язмыш бүтелісін, жырлы әлі туғаннар. Бұзыланған күңелерісін, шуалыған язмыш бүтелісін, жырлы әлі туғаннар. Қышқы мұңнар, сағышылы біздің жырлар. Бұзыланған күңелерісін, шуалыған язмыш бүтелісін, жырлы әлі туғанар. Бұзыланған күңелерісін, шуалыған язмыш бүтелісін, жырлы әлі туғанар. Жырлы әлі туғанар. Жырлы әлі туғанар. Қайырлы кеш, құрметлі тамашашылар. Қазан милли мәдәни үзәге оештырган кичке моңнар дип исемләнгән традицион җыр бәйрәме менә шушы махсус язылган җыр белән башлап җибәрдек. Аның авторлары сезнең каршыда. Хөрмәтле тамашачылар, әле күптән түгел генә Сандугач җыр фестивале булып узды. Ул күптән түгел генә узуына карамастан, инде без сезне бик сагынырга өлгердек. Сез дә безне бик сагынгансыздар. Шуңа күрә мин бүген, хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызга бүгенге катнашачак артистларның һәрберсен берәм-берәм алдыгызга чыгара башлыйм. Сезнең каршыгызда безнең инде җир жанрының кайсы гына пичмагында җырламаган, әмма ләкин Татарстан сәхнәләрендә бик сирәк күренә торган җырчыбыз Лилия Букиева. Балаларың
Hürmetli тамашачылар, Лилия Букиева, Башкортстаннан, Уфа кызы. Аның репертуарында бик күп кенә чит ил халыклары, җырлары. Бүген ул сезгә берничә чит ил телендә җырлар башкарып күрсәтер. Үзегез белгәнчә, хөрмәтле тамашачылар, җырлар алар 3 куплеттан торалар. Һиндстан фильмнарында кебек, шулай беренче куплетта, беренче сериядә бик матур гына яшәп яталар. Икенче сериядә куплетта бөтенесе дә үлеп бетәләр. Üçüncü куплетта барысы да Аллага шөкер исән саулар икән. Шуңа күрә мин, әгәр дәгән Лилияның хәзер сезнең алдыгызда башкарачак җырында бераз аңлый алмыйча утырсагыз, бер дә хафаланмагыз. Менә шушы киноларда кебек иштәлекле җырлар булырлар. Лилияның бүгенге репертуарынданың француз җырлары бар, төрек җырлары бар, инглиз җырлары бар. Ә ул хәзер бүген сезгә, сезнең игътибарыгызга француз телендә җырлап күрсәтер. Рәхим ит, Лилия. Je ne peux pas vivre
deux on vivait heureux d'un rêve. C'était le temps des je t'aime. Et puis j'ai voulu voler de mes ailes. Je voulais vivre d'autres amours, d'autres thèmes, d'autres toujours. Mais c'est de toi que je rêve la nuit, mon amour. Pardonne-moi ce caprice d'enfant, pardonne-moi, reviens-moi comme avant. Je te montre et je ne peux pas vivre sans toi. C'est vouloir et connaître de la prière pour vivre peut-être. C'est découvrir la prière avec ses peines, ses joies, ses folies. Je voulais vivre comme le temps, suivre mes heures, vivre présent. Plus je vivais, plus encore je t'aimais tendrement. Pardonne-moi ce caprice d'enfant, pardonne-moi et reviens-moi comme avant. Je te montre et je ne peux pas vivre sans toi. So I go, but I know I think of you every step of the way. And I will always love you. Will always love you.
All that I have is all that you gave me. Did you never worry that I come to depend on you? I give you all the love I had in me. None of Angela, and I can't believe it's true. Down in the road, I see you across the street. I can have the one that if she knows what we know. Oh, you don't go low, but you don't know drama feels. When you realize that you're not the only one. Oh, you better stop before you dance. You better stop before you gotta break my heart. Oh, you better stop. Time after time I try to walk away, but it's not that easy when you slowly start into. So I just resign myself to it. No, I can tell if to hear the after you. Oh, you better stop before you let me on a bar. You better stop before you gotta break my heart. Oh, you better stop if you love me. Now it's time to be sorry. I won't believe that you weakened me, baby. Oh, you better stop before you let me on the bar. You better stop before you gotta break my heart. Oh, you better stop. Лилия Букиева, Уфа. Bir kız gördüm şunday matur kızı, bir jır-jırlıydı zamança, lakin o jır bizning şavuk tugil. Ko'rsatingmi jırlap yaqincha. Laru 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 laru, laru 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 laru.
çıktı ul kız Көзін қысты миңа өртәді Көз қысуы жанға ялқын салды Тілге жыры тілден кетмәді Ey şayan kız sırlıyken küse Sihirledi mini giydirdi Tınışkına yaşap yatkan şakta Jırlap jüreyim senin kilerini Ey şayan kız jırla әлі тағы Болмаса да жырың татарша Мәхәббәттә телләр киртә түгел Аңлашырбыз Алла бұйырса Anlaşırız Allah buyursa Anlaşırız Allah buyursa Fransız kızı Tayak indi, tayak Rahmet hürmetli tamашачылар Bayram konsertimizni devam ete Jırçı, kompozitör Züfer Hayretdinov. Hayırlı kеш, қадірлі достар. Мен сізге қазір яңырақ жазылған жырларымны тақдим етем. Біріншісінің шиғырын шағир Нариман Камал yazdı. Қарлы яңғыр. Күз яшьләрең булып яңгыр ява Ник елыйсың булып елама Зинһар рискә төшермәле Авыр битсен миңа болай да Карлы яңгыр тәрәзәмә салана Яшьле күзләреңне миңа төбәп гафу итеп сорама Карлы яңгыр тәрәзәмә салана Яшьле күзләреңне миңа төбәп гафу итеп сорама Белмисеңдер түгел беләсеңдер Йомшак икәнлеген күңелең Üzülürгә тур
yaprak Yalnız kalgan yaprak min bugün Korlayanır Terrezeme salana Yaşlı kuzlarına Minga tübel Vahuydi sırama Parlayanır Terrezeme salana Yaşlı kuzlarına Minga tübel Vahuydi sırama Unuturga tülüm mümkün tügel Terezeden iktir kuzları Mirem kemeksinde gazaplansa Kişirmişe nişek üzerime Parlayanır Terrezeme salana Yaşlı kuzlarına Minga tübel Vahuydi sırama Parlayanır Terrezeme salana Yaşlı kuzlarına Minga tübel Vahuydi sırama Yaşlı kuzlarına Minga tübel Vahuydi sırama Vahuydi sırama Vahuydi sırama Vahuydi sırama Sırama Шулай ук яңарак язылган бер җырымны тәкъдим итәм. Габдулхак Шәмсетдинов шигырьне язган бу җырымны мин яшьләргә багышлаган идем. Бер елмайсаң, Әминә. Nişik eytip birim iken Sina bulgan hisemini Jırlarıma koşup jırlayım Yürkem senin isemini Nişik eytip birim iken Sina bulgan hisemini Jırlarıma koşup jırlayım Yürkem senin isemini Gözlerinden nur serpile Bir yılmaysan Əminəm Seni bitminem birden berim Can sigarım seni gene Can sigarım seni gene Gözlerinden nur serpile Bir yılmaysan Əminəm Seni bitminem birden berim Can sigarım seni gene Can sigarım seni gene Sağışlardan gazapalanam Kurmi tırsam azgına Güller sula kışlardına Seni bulmazsan yanımda Sağışlardan gazapalanam Kurmi tırsam azgına Güller sula kışlardına Seni bulmazsan yanımda Gözlerinden nur serpile Bir yılmaysan Əminəm Seni bitminem birden berem Can sigarım seni gene Can sigarım seni gene Əminə Kindən başqa var
yok mina seni küzemenin qarası yüreğime şifa bola senin nazlı qaraşın senden başqa var yok mina seni küzemenin qarası yüreğime şifa bola senin nazlı qaraşın gözlerinden nur sirpine bir yılmay sana minem seni bitiminem birden berem can sigarım seni gene can sigarım seni gene gözlerinden nur sirpine bir yılmay sana minem seni bitiminem birden berem can sigarım seni gene can sigarım seni gene can sigarım seni gene can sigarım amine Rahmat dostlar, bek zo'r. Zafar Hayretdinov. Min deyip turam. Rahmat, hürmetli tamaşaçılar. Менә концертыбызның шушы урында мин нигәдер үземнең автобиографиям белән таныштырмакчы булдым. Мин кем? Алмаз Хәмзин диярсез. Минем туган көнемдә аппак күлмәк киярсез. Миңа инде 47, исә 50ләр җиде. Бүген сүзем үзем турында, язмышлар күке кулында. Ку-ку. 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 Берәү икәү, өчәү, дүртәү, үә үчтеки, бишәү, алтау, җидәү, сигез, ыштан кидем чүтеки, 9, 10, 11, 12, нәрсә саны юл күке, 13, 14, 15, 16, теге ыштан сүтелде, 17, 18, 19, ашаганыбыз дуңгыз, 20-21ләрдә мораль кодекс укыйбыз, 22, 23, армияда біз имеш, 24, 25, иске штан шул килеш, 26, 27, гел урысча укыйбыз, 28, 29, бар белгәнем кукуруз, 30, 31, 32, кәнкәйде теге күке, 33, 34, 35, интектерде бит төлке, 36, 37, капитализм җиңде, 38, 39, ашыйбыз гел тампыкыз Анкл Бенс бит инде. 40, 41, 42, саный безнең гомерне. 43, 44, 45, инде ничәнче күке? Санама, күке, санама. Алмазга 47, тиле күкләр илендә гомерләр узды инде. Соңгы күке әйтте: "Сколько хотите, столько проглотите", диде. Алдады күке, алдады. Сине, мине, илне, Ходайны, шуңа күрә йота алмыйм учымдагы үзем җыйган, үзем урган. Менә шушы бидайны мин кем? Алмаз Хәмзин диярсез. Минем туган көнемдә аппак күлмәк киярсез. Миңа инде 47, исә 50ләр җиле. Соңгы сүзем үзем турында. Язмышлар күке кулында. Күке. Концертыбызны дәвам итә. Эстрадабызның танылган җырчыларыннан берсе Гөлдания Хайруллина.
Aşığım ağasın tanıp Ormadın sığmağı Kayıpamın seni de izlerken Kanatlarımı bağıp Kanatlarımı bağıp Gönlüm kanıp uylarına Kuşlar ışık baykandır Onlar kanıp uylarının Yana jırını kandır Yana jırını kandır Aşığım ağasın tanıp Ormadın sığmağı Kayıpamın seni de izlerken Kanatlarımı bağıp Kanatlarımı bağıp Aşığım ağasın tanıp Ormadın sığmağı Kayıpamın seni de izlerken Kanatlarımı bağıp Kanatlarımı bağıp Gönlü kanıp uylarında yazılar güzeldir indi Yazılar bilen tevgi bulan mumlar gidedir indi Mumlar gidedir indi Aşığım ağasın tanıp Ormadına sığmağı Kayıpamın seni de izlerken Kanatlarımı bağıp Kanatlarımı bağıp Aşığım ağasın tanıp Ormadına sığmağı Kayıpamın seni de izlerken Kanatlarımı bağıp Kanatlarımı bağıp Aşığım ağasın tanıp Ormadına sığmağı Kayıpamın seni de izlerken Kanatlarımı bağıp Kanatlarımı bağıp Kanatlarımı bağıp Sina kaytamın tanıp Зирәхмәт дуслар, әлегенә сез Ган Сайфуллинның Наилә Яхина шигыренә язылган яңа җырыбызны ишеттегез. Сиңа кайтамын танып дип аталды. Бүген без сезгә күп кенә яңа җырлар алып килдек. Барыбызга да мәгълүм булганча, тиздән бик ватан сугышында җиңүнең 50 еллыгы якынлашып килә. Татар халкының бик уллары Муса Җәлил, Кадир Кутул, Абдулла Алиш шушы сугышның корбаннары. Бүген сезгә Балык бистәсендә яшәүче яшь композитор Разак Мингалиевның Абдулла Алиш шигыренә язылган җырын тәкъдим итәбез. Әманәт. Çıkışqa taба gittiler. Kanat jilpi kıyıldaşıp Bigi safla tüzülüp üttiler. Yollarızın sesinin kırpazları düşüp yuvarsın.
benim alıp gidip tuğan oğlum boşa yollar ötse suygenime selemeydir yollar uzun sesinin kırpazları Uğran dağlar aşağı ışaksız Kanadığı sizin tuzanlansa Ağıydılığa düşüp yuvarsız Yollar uzun, sesinin kırpazları Uğran dağlar aşağı ışaksız Kanadığı sizin tuzanlansa Ağıydılığa düşüp yuvarsız Yollar uzun, sesinin kırpazları Uğran dağlar aşağı ışaksız Kanadığı sizin tuzanlansa Ağıydılığa düşüp yuvarsız Ağıydılığa düşüp yuvarsız Ağıydılığa düşüp yuvarsız Bek zor rahmet dostlar. Zor rahmet sizge. Şeşkeler için, alkışlarınız için. Bugün biz sizge bunday kaygılı jırlar gına tugel, köngüllü jırlar da alıp keldik. Hazır sizning için Gülşat apa Zaynaşova şiirine Tahir Abdirşin yazgan jırını başkarabız. Şayan jırыбыз Kavuşabız Yağadan. Jil yirmedi aramızga yatlar sılışı kırdı Ay kurdu kıyaşaldı ayrıldık bir zaman Düşmanlar sinmesinler kavuşağız yangadan Ay kurdu kıyaşaldı ayrıldık bir zaman Düşmanlar sinmesinler kavuşağız yangadan Jiletten ilekke salıp ilevşiler var bizne Var bilmeden dağlar dip silevşiler var bizne Ay kırdık yaşandık ayrıldık bir zaman Düşmanlar sinmesinler kavuşağımız yangadan Ay kırdık yaşandık ayrıldık bir zaman Düşmanlar sinmesinler kavuşağımız yangadan Günleşuden şulay seyli bizning dilen buluşkan İgiz balalar kirdik biz bar kelgen biz bulmuştan Ay kurdik yaşandı ayrıldık bir zaman Düşmanlar sinmesinler kavuşağız yangadan Ay kurdik yaşandı ayrıldık bir zaman Düşmanlar sinmesinler kavuşağız yangadan
Kavuşabız. Sağızlarga barabızmı, nikah yamartabızmı? İkimiz de yalgışkamız, anladık hatabızmı? Aykırdık, yaşandık, ayrıldık bir zaman. Düşmanlar suyunmasınlar, kavuşabız yanmadan. Aykırdık, yaşandık, ayrıldık bir zaman. Düşmanlar suyunmasınlar, kavuşabız yanmadan. Düşmanlar suyunmasınlar, kavuşabız yanmadan. Düşmanlar suyunmasınlar, kavuşabız yanmadan. Rüstem Hayrullin. Синтезаторда Зиннур Сагитов. Зор рахмат, дуслар. Бу тормышта кешене сындатырган вакыйгалар була. Ләкин өметсезлекләргә бирелеп яшәргә ярамый. Ышаныч белән, өмет белән яшик. Бүген сезгә тагы да бер яңа җырыбызны тәкъдим итәбез. Бу җырны Илсур Хыснетдинов язды. Соңгы язым булма, кирәкми. Yazım iken ellerini turnalarda düşer nigeymi kilsin yazım turnaların bilen soңгы yazım bulma kirekmi soңгы yazım kirekmi Eytigişi tırnalarım miңа Qaysı yarda basıp alırga Jerehətlik yanğan yüreğimini Nindi suğa qayda salırga Nindi suğa qayda salırga Soңгы yazım miken ellemini Turnalarda düşer nigeytmi Kilsin yazım tırnalarım bile Soңgы yazım bulma kirekmi Eger yazlar kilip min bulmasam Kavuşamaz seni yürek yarısıga Çıgarsın sen meni iske alıp Tırnalarım düşken basıga Tırnalarım düşken basıga Soңgы yazım
Зур рәхмәт, дуслар. Яңа сайын гел яңа җыр гына җырлап та булмашлай бит. Яңа җыр әле ул бер җырлада ук бөтен кешегә аңлашылып та җитмәскә мөмкин, бөтен кеше яратып та бетермәскә мөмкин. Бүген сезгә үзебезнең җырлаган җырыбызны алып килдек. Бу җырны Актаныш егете Инсаф Хабибуллин Мирхади Разов шигырына язды. Иркәмә. Әллә юри үтеп китте турыбызна сызгырып, күрми калсын әле диеп, тузаннарны туздырып, иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Серле итеп туры карап йөрәгемне яндырма, чит илләргә китәм дисәң, мине ялгыз калдырма. Иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Читтән кайткач бер туктамый узак итеп мактандың. Америкада булгансың, ни күләк алып кайтмадың. Иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Иркәм, иркәм битләреңне чык сулары белән юк. Нинди генә булсаң да син, мин барыбер I love you. Иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Син җанымны яратам. Син җанымны яратам. Иркәм салган басманың такталарын аратам, үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Үпкәләүне белмәгәнгә син җанымны яратам. Син җанымны яратам. Син җанымны яратам. Менә монысы сезгә Алмаз Хамзин. Рәхмәт, рәхмәт Илдания. Хөрмәтле тамашачылар, сез безнең язучыбыз Роберт Батуллинның кем икәнен беләсез инде. Ул безнең халкыбыз өчен, милләтебез өчен җанын тәнен биргә риза булган шәхесләрнең берсе. 4 ел элек мин аның Идел журналында басылып чыккан мәзәкләрен укыганнан соң күңелдә ниндидер шаян хисләр уянып китте, һәм менә бүген сезнең каршыгызда шул шаян хисләр белән уртаклашып китәсем килә. Язучы Нурихан Фәттах белән Фикрат Табиев дигән кеше университетта укыган вакытта икесе бер тулай торакта бер бүлмәдә яшәгәннәр. Соңрак Табиев КПСС өлкә комитетының беренче
секретары булгач, зур гына киңәшмәләрдә Нуриханны сүгә торган була. Янәмәсе син теге вакытта да бик сараныйың, әйберләреңне яшереп бикләп тота торган идең. Бу сүзләрне ишетеп торган язучы Роберт Батуллин димәк бүлмәдәге икенче кеше карак булган дип әйткәндә салган ди. Менә шуннан соң җәмәгать Роберт Батуллин юкка чыга. Сөекле хатынаны башындагы шәшен такырга кырып, сакалына тимичә, түбәтәен кигезеп, арт ягына тибеп өеннән куып чыгара. Ай, ниләр күрми бу язучы башлары. Нәрсәседер кычыткан Әштерханга баргандай, менә теле кычыткан Роберт Батуллин кайларда йөри икән. Бу турыда дөнья радиолары ни сөйли? Чуан кинту пикин, чуан кинту пикин сили. Ханту пият яунти Роберт Батуллин. Бүген бөтен Кытай халык җыелышы Роберт Батуллинның цитатларын халыкка тарату турында карар кабул итте. Хуантикон, хонай говорит, ван туапин Пушкин ку Батуллин. Пушкин и Батуллин, вот тема нашей сегодняшней беседы. У самого синего моря тянком винтю. Найдёт тагanaки комика Куабиса Хаккайда Рамбер Татар. Япониянең Toyota маркалы җиңел машиналар Татарстан базарлары белән тотыруга Роберт Батуллин белән килешүгә кул куелды. Таңгымың Улан-Батыр Монгол. Таңгымың Улан-Батыр Монгол. Улан-Батыр радиостили. Роберт Батмунов сүзләренә җырлар тапшырабыз. Кытайга хәтле татар җирләре. الهاتنتك أزر حتى زلفة المقامير ثم لا ترون عيلة. Bu minutlarda Batullah Hazret Mekke'de vatanımız yeminliğine Tatarlar ник болай шаулыйсыз, Мәскәүгә бәрелеп сезләр сәгать аулыйсыз. Миримәтье Роберт Батжуа сүзләренә The American Pupil to one Knov, who is Юлиан Семенов and Роберт Бадуал. Америка җәмәгатьчелеген Роберт Батуллин белән Юлиан Семеновның бер төсле кыяфәттә буллары бар шей. Бу сыру өчен зур кыенлыклар тудыра. Шуңа күрә дә Панаманың элекке президенты Норвегия белән гомер буе төрмәләрдә утыручы Инди Спелтирның да Роберт Батуллин түгеллеге ачыклангач кына төрмәдән чыгарачаклары. Компанari Тикаламарын Дигамардон, компарати Роберт Батуллин, Роберт Дигамардон. Гол! Молодец, Роберт, юкка кият язып йөрисең. Казан сөйли. Үзебезнең вакыт булмагач Мәскәү вакыты белән 7 сәгать 15 минут. Соңга калган хәбәрләр тапшырабыз. Моннан берничә еллык Казан хулиганнары шәһәрне таракан кебек баскан шигәннәрне куып чыгардылар. Бу хулиганнарның шәһәр халкы өчен эшләгән бердән-бер мәрхәмәтлекләр иде. Хулиганнарның әйтүе буенча, хулиганнар шигәннәр арасында Батуллай дигән бер яхшы кеше дә булган. Ләкин аларны тота алмаганнар. Соңгы версиялар буенча ул берничә еллык татар драма һәм комедия театрында баш режиссер да булып эшләгән. Ләкин юк кына әсәрләрне олы юлга алып чаба башлагач, аның эзенә төшкәннәр һәм ул кәлтә елан шикелле Роберт дигән кыйрын калдырып Батулла гына булып калган. Һәм дөньяда беренче татар миниатюрлар театры оештырып җибәргән. Үзгәртеп куру политикасыннан читкә тайпылу мөмкинчелеге булмаганлыгын аңлаганнан соң, аның торгынлык чорларында алган контузиясе бетә башлый һәм ул өйләнеп җибәрә. Ләкин бу вакыт içендә инде беренче дәүләт җитәкчесенең үлеп китүен һәм ике өлкә комитеты секретарының Мәскәүгә китеп яхшы гына урынлашуларын һәм шуннан торып Татарстанның мөлкәтен тарката башларын белми кала. Аның баласы туа, аның беренче сүзе әттә була, үзенең татар икәнлеген аңлый. Аңа хатыны беренче тапкыр ягымлы итеп Батулла дип дәшә, үзенең кеше икәнлеген аңлый. Урамга чыкса һәркем аңа сәлам бирә, үзенең халкы бар икәнлеген аңлый. Әйяның туган халкы, гаиләсе, баласы бар. Аларны саклап калырга кирәк. Дөнья радиолары шаулый гөрли. Дөнья радиоларында илләр халыклар язмышы. Татарстан радиосында бер Хәмдүнә Тимергалиева гына Роберт Батуллин сүзләренә йөрәгезгә җыр суза. Hey, yutалмадылар гына. Шәйнәп карадылар, yutалмадылар гына. Мәдинә мөкәррәмә Батулла үпкәләмә. Үгетләмә, әни үгетләмә, өйләнмичә калу ярамый. Төштә күрдем бүген патша кызын, мәхәббәте мине җафалый. Нигә кирдең төшкә патша кызы, нигә мине төштә яраттың? Юкмы нисәң патша малайлары? Минем кебек шибәр ярапым, юкмы нисәң патша малайлары?
Minim gebek şiber ya Rabbim ugitleme, ani ugitleme. Kulağıma kirmi ugitin. İlenirge bu gaş ilenirge. Baş aylangan indi yigitning. Niga kirding tushga podsho qizi? Niga meni tushda yaratding? Yo'qmi neysan podsho malaylari? Menim gebek shibar ya Rabbim. Yo'qmi neysan podsho malaylari? Menim gebek shibar ya Rabbim. No yo'qmi neysan? Yok. Yok. Niga kirding tushga podsho qizi? Niga meni tushda yaratding? Yo'qmi neysan podsho malaylari? Menim gebek shibar ya Rabbim. Yo'qmi neysan podsho malaylari? Menim gebek shibar ya Rabbim ugitleme, ani ugitleme. Kerak tuge ugit nasihat. Tushda ko'rgan bugün podsho qizi, kelining bo'lib qo'yva maslahat. Nega kirding tushga podsho qizi? Nega meni tushda yaratding? Yo'qmi neysan podsho malaylari? Menim gebek shibar ya Rabbim. Yo'qmi neysan podsho malaylari? Menim gebek shibar ya Rabbim. No yo'qmi neysan? Hürmetli tomoshabchilar, men olib borgan konsertlarda har vaqt menim kelganini bilgach teatr bufetine shikar olib kelalar. Mana hozir tag'in xabar keldi, shikar olib kelganlar. Mana hozir biroz jol etib olig'iz, shay ichib olig'iz. 15 minutlik tanaffus. Hürmetli tomoshabchilar, bugungi bayram kechasida konsertga bizning Boshqirdistondan bek ko'p kina populyar jirchilarimiz keldi. Shular arasida endi Boshqirdistonda shoqti populyar bo'lgan jirchi ham bizning endi radio televideniyada ko'rina boshlagan jirchimiz Radik Dinahmatov. Qozon suları, kiyip qozlar, qozon qizlari. Savma matur yaşlik jırları, jırları ko'ngil nurları. Savma güzel tuğan yoqlarım, savma şatlık sayrar quşlarım. Savma aziz yaqin do'stlarim, sizga siyil jırlarım. Savma güzel tuğan yoqlarım, savma şatlık sayrar quşlarım. Savma aziz yaqin do'stlarim, sizga siyil jırlarım. Ko'ngil o'shdi yor suvatlarda, suygan yorim qolganlarga. Qaytib jetdim g'oshiq shoqlarga, jırim tuğan yoqlarga. Savma güzel tuğan yoqlarim, savma şatlık sayrar quşlarım. Savma aziz yaqin do'stlarim, sizga siyil jırlarım. Savma güzel tuğan yoqlarim, savma şatlık sayrar quşlarım. Savma aziz yaqin do'stlarim, sizga siyil jırlarım.
Салып юққа мұңая, қайда бақсам шешке елмая. Салқын шишме дұлқан ойната, яңа сүйі уята. Саумы güzel туған yoqlarım, саумы шатлық сайрар құшларым, саумы ғазиз яқын достарым, сізге сүйі жырларым. Саумы güzel туған yoqlarım, саумы шатлық сайрар құшларым, саумы ғазиз яқын достарым, сізге сүйі жырларым. Yoqlarım, savmı şadlıq sayrar quşlarım, savmı ғазиз yaxın dostlarım, sizge söyü jırlarım. Savmı güzel tuğan yoqlarım, savmı şadlıq sayrar quşlarım, savmı ғазиз yaxın dostlarım, sizge söyü jırlarım. Savmı güzel tuğan yoqlarım, savmı şadlıq sayrar quşlarım, savmı ғазиз yaxın dostlarım, sizge söyü jırlarım, sizge söyü jırlarım, sizge söyü jırlarım. Зур рахмат. Исәнмесез, кадерле Татарстан, Казан дусларыбыз. Сезгә Башкортстан халкы, Башкортстан җырчылары исеменнән кайнар сәлам. Беренче җырымның авторлары Байрас Абдуллин һәм Абдулхак Гафу итегез, Уран Кенебулатов булды. Хәзер сезгә тагы да Байрас Абдуллинның һәм Абдулхак Игибаевның җырын бүләк итермен. Кайсы якта үстең гөлкәем? Шултиклемдә мөлдер итеп, мәхәббәтле кары искәем. Саф мәхәббәт чишмәләрен табып, су эчтең мәллә гөлкәем. Саф мәхәббәт чишмәләрен табып, су эчтең мәллә гөлкәем. Як көзгесе шулпан йолдыз төсле, көлемсерәп тора искәем. Дәртле йөрәккәйне дулкынлатып, кайсы якта үстең гөлкәем. Дәртле йөрәккәйне дулкынлатып, кайсы якта үстең гөлкәем. Үзәккәйне күреп туелмаслык, бигрәк матур нечкән илкәем. Матурлыкның фәрештәсе булып, яралгансыңдыр син гөлкәем. Матурлыкның фәрештәсе булып, яралгансыңдыр син гөлкәем. Шында барысын да әйтеп бетмимен. Салкыннарның кулы жаны кырау, шуннан саклана күр гөлкәем. Салкыннарның кулы жаны кырау, шуннан саклана күр гөлкәем. Салкыннарның кулы жаны кырау, шуннан саклана күр гөлкәем. Шуннан саклана күр гөлкәем. Шуннан саклана күр гөлкәем. Зур рахмат, дуслар, зур рахмат. Хәзер сезгә авылдашым Дүртеле районының Әсән авылыннан Азат Гилмановның җырын бүләк итермен. Азат хәзер Татарстанда, Минзәлә шәһәрендә яши. Газиз Кашапов сүзләренә
Син яратсаң, бүген ярат мине. Күзләреңдә диңгез төсен күрәм, чәчләреңә көмеш сибелгән. Син яратсаң, бүген ярат мине, безгә гомер бик аз бирелгән. Син яратсаң, бүген ярат мине, безгә гомер бик аз бирелгән. Тәнгә карлар ява гөлләремә, күзләр инде әллә җиттеме? Син яратсаң, бүген ярат мине, әрнүләргә дучар ит инде. Син яратсаң, бүген ярат мине, әрнүләргә дучар ит инде. Без барыбер бер һаваны сулап, җир шарында бергә яшибез. Син яратсаң, бүген ярат мине, яратырдай чакта яшибез. Син яратсаң, бүген ярат мине, яратырдай чакта яшибез. Син яратсаң, син яратсаң, мәхәббәт ул мәңге сүнми торган, үлми торган тойгы кешедә. Син яратсаң, бүген ярат мине, бүген төнлә керсин төшемә. Син яратсаң, бүген ярат мине, бүген төнлә керсин төшемә. Зур рахмат, дуслар. Миңа ярдәм итә Салават Гомәров. Рахмат. Хәзер без сезгә яңа җырыбызны ишеттербез. Нурдаутов һәм Шәриф Беккол иҗат иткән җыр Мөнирәм.
Яшьлегемә ям бирә, җан бизәгем мөнирәм. Бер көн генә күрми торсам, саргаерга өлгерәм. Эй соловым мөнирәм, кочак-кочак гөл бирәм. Күзләремә бер кара син, назларыңа тилмерәм. Мөнирәм, мөнирәм, җан бизәгем мөнирәм. Мөнирәм, мөнирәм, җан бизәгем мөнирәм. Яшәвемә җан бирә, җан үзәгем мөнирәм. Сабырлыгым җуела да, яннарыңа йөгерәм. Эй соловым мөнирәм, кочак-кочак гөл бирәм. Күзләремә бер кара син, назларыңа тилмерәм. Мөнирәм, мөнирәм, җан бизәгем мөнирәм. Мөнирәм, мөнирәм, җан гүзәлем мөнирәм. Münirem, münirem, can güzelim münirem. Münirem, münirem, yaşavıma can birem. Jırlarıma mum bire, can üzegim münirem. Anı hıyal kullerimde, ömür boyu yüzdürem. Ey salavım münirem, hoşa hoşa gül birem. Gözlerime bir karasin, nazlarına dilmerem. Münirem, münirem, jırlarıma mum birem. Münirem, münirem, jırlarıma mum birem. Münirem, münirem, yaşavıma can birem. Münirem, münirem, jırlarıma mum birem. Зур рахмат. Зур рахмет. Хәзер, кадерле дуслар, репертуарымның, җырларымның берсе Байрас Абдуллинның җыры һәм Шәриф Беккол сүзләренә язылган сез яраткан җыр «Әлдә син бар». Күктән инде әйтер хисләрем бар, кем яулавын күңел түремне. Айга бар
Açam yüreğimni Vay tapşırsın siňa sırrymny Gözlerime bir qarawyň jite Bütün qaýgalarym ýugala Elde sen bar eli bäxtime Elde sen bar eli dünyada Gözlerime bir qarawyň jite Bütün qaýgalarym ýugala Elde sen bar eli bäxtime Elde sen bar eli dünyada Teres şaqıp nazlı taň jilleri Menden siňa selam gitirir Tыңla көңіл беріп алар сиңа Менің сөзлерімні жеткерер Көзлеріме бір қарауың жете Bütün qaýgalarym ýugala Elde sen bar eli bäxtime Elde sen bar eli dünyada Gözlerime bir qarawyň jite Bütün qaýgalarym ýugala Elde sen bar eli bäxtime Elde sen bar eli dünyada Gözlerime bir qarawyň jite Bütün qaýgalarym ýugala Elde sen bar eli bäxtime Elde sen bar eli dünyada Gözlerime bir qarawyň jite Bütün qaýgalarym ýugala Elde sen bar eli bäxtime Elde sen bar eli dünyada Elde sen bar eli dünyada Elde sen bar eli dünyada Rahmat. Radik Dinahmatov. Rahmat, hürmetli tamaşaçılar, bek zor rahmat. Rahmat, mine şulay. Siz bizning artistlarni yaratasız. Radik Dinahmatov. Ol qaytib ketgan endi. Rahmat, bek zor. Rahmat, bek. Hürmetli tamaşaçılar, mine şulay etib, siz bizning artistlarimizni yaratasız. Alar turundagı suraştırıp gına turasız. Tege artist nishlab jiri, bu artist nishlab jiri, kim bilen jiri.
Kim bilen turamı turmayımı men suraştırıp intiktirip bitiresiz. Ул кайдадыр икәүдән икәү генә очрашып сөйләшсәң гайбәт була инде ул. Менә сәхнә уртасына басып тутырык залга сөйләсәң гайбәт булмый бит инде ул, бит. Әйбәт була бит инде. Менә миннән бик еш сорыйлар. Энем, Алмаз, әйт әле, нигә көндә радиода үз эшчәннәр тавышы? Башка җырчылар юкмыни? Илһам әллә үлгәнме? Әлфия Абзалова кайдасын, кияүдәме, ирдәме? Хәмдүнәнең хәле ничек? Җырлыймы, төрмәдәме? Утук белән суккачтыгы баянист үлмәгәнме? Вафира игзәк тапкан ди кем беләндер үбешкәч. Фирзәрнең эшләгәне ашарга җитә микән күбешкәч? Гали Ильясов нигәдер җабыккан ди тик томал. Айырып булмый икән аны хәзер җырчы Зиннурдан. Искәндәр Биктагиров кайда? Ул аракы эчәме? Муса Маликның әтисе үзе җырлый беләме? Салават кайда, салават? Акча җыйды, күренмәй. Америкага киткән бит ул. Түзә халык сүгенми. Гөлзаданың фамилиясе Сафиуллина мәле. Башка фамилияләргә алмаштырмады мәле. Эльвира Розалина ул маржушкымы, татармы? Ятмәк үлмәк асларында комбинашкасы бармы? Шул Гайфулла Абзаловның кыланышын яратмыйм. Төннә төшләремә кирип килмә дип кабатлыйм. Сәнифәнең ак күлмәкләр кигәнен күрсәң иде. Сары күлмәге бу төштән өстәрәк торса иде. Атдагасын җырлый торган Эльвираны яратам. Бүтән ызбыруен тугарып төннә саташып ятам. Рауил Харисовка сүзем бар. Әйт әле үзең күргәч. Зинагар өчен җырламасын, җырлары әле мин үлгәч. Рөстәм Закиров бер көнне җылый да җылый малай. Гран-при акчасы беткән, ашарга сорый бугай. Зөһрә Шарифуллинаны әйтәләр филармониyaдан киткән. Су буенда учак жагып җырларга җыры беткән. Фамилиясе Әхмәтова, исеме Лидия мәле. Җөмһүриятен булгап җырлый, бәбиләмәде мәле. Зәйнәп белән Зөфәр Билал Законный торалармы? Бергә мунча кирип җыри дип сөйлиләр аларны. Асаф Вәлиевкә ничә яшь, уйлыймы өйләнергә? Өйләнер өчен алай күп кирәкме өйрәнергә? Ринат Ибраһимовның тавышы беткән бәк каты җиткерә ди. Ул хәзер Яңа Камал театрының Зәңгәр түбәсеннән Кабан күленә сикерү буенча төнге сабан туй үткәрә ди. Күзегездән күреп тора. Беләм, ниләр уйлыйсыз. Бу Алмаз үзе кем белән җыри икән дип уйлыйсыз. Мин дә сездән сорыйм әле, булмый бит телне бәйләп. Менә кем белән килдең концертка? Хатының микән? Әйбәт. Менә сеңлем сездән сорыйм, кичәге җегетең кая? Бүгенгесен күреп торам. Вот те ситуация. Дуслар, кеше тикшергәнче үзебезне тикшерик. Артист халкы күз кашында булмый берни яшереп. Бер-беребезгә игелек телик, бер-беребезне яратыйк. Минем сүзләрне куәтләп, бер гөрләшеп кул чабыйк. Хөрмәтле тамашачылар, безнең татар эстрадасында бик күп гүзәл җырчыларыбыз бар. Алар арасында мин иң гүзәлләрнең берсе дип Зәйнәп Фәрхетдинованы атар идем. Хәзер сезнең каршыгызда җырчыбыз Зәйнәп Фәрхетдинова. Kışları dik ilişe üzüne Mercan muyunsalarından nur sibile yüzüne Ey güzellerinin güzeli, güzellerin güzeli Sırlı haraşların bile nur taratıp uzalı Ey güzellerinin güzeli
аюлы қарашылары әлләкімді күзләді. Үш тауынған түскә булған әй халқымның güzeli, әй güzellərinin güzeli, üzəklərin üzəli. Sirli qarашların bilən utaratı güzeli, ey güzellərinin güzeli, üzəklərin üzəli. Sirli qarашların bilən utaratı güzeli. Рахмат. Рахмат матур чәчәкләрегез өчен. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Бүген дә өстәл юк инде монда. Бу чәчәкләрне шулай күтәреп йөрәмен инде. Шушында. Менә бу кышкы фестивальнең инде соңгы кичәсе дә узып бара. Без бик шатбыз бүген сезне кабат шушы залда күрүебезгә, сезнең белән очрашуыбызга, һәм бик шатбыз сезгә үзебезнең яңа җырларыбызны ишеттерүебезгә. Аларны бүген чын күңелдән сезгә бүләк итәбез. Хәзер башкарачак җырым Азат Хөсәйновның яңа җыры булыр. Бер дә картаймый торган ритмнарда язылган, һәрвакыт яшь кала торган ритмнарда язылган җыр. Марсель Галиев шигыренә Көнләшмә. Сырама миңа кадәрге мәхәббәтем хакында. Kaldı yırakta, ah dumanlar ardında. Ul da bitsinin şekilli, yılmaya güleydi. Biz məngi birgə demişə, yarata bileydi. Ul da bitsinin şekilli, yılmaya güleydi. Biz məngi birgə demişə, yarata bileydi. Uyatıma xətir uşağım, güllərin jil taratkan. Küplər bitməngə deyib də, vaxtlıca yaratkan. Uda bitsinin şekilli, yılmaya güleydi. Biz məngi birgə demişə, yarata bileydi. Uda bitsinin şekilli, yılmaya güleydi. Biz məngi birgə demişə, yarata bileydi.
dünyаны Utlardan alıp utqa sal Qəhərləmə dünyanı Uza bitsinən şekilli Yılmaya güləydi Biz məngə birgə demişə Yarata biləydi Uza bitsinən şekilli Yılmaya güləydi Biz məngə birgə demişə Yarata biləydi Biz məngə birgə demişə Yarata biləydi Yarata biləydi Рахмет. Татар халкы эчендә, башкорт халкы эчендә уртак, популяр җырчыбыз, бөек җырчыбыз Фәрида Кудашева репертуарыннан сезнең исегезгә төшереп, кабат яңартырга тырышып, бер җырны башкарабыз. Ноҗар Нәҗми шигыренә Захид Исмагыйлов музыкасы. Таулар юлы
кыскарта Виталий Агаповның Габделхак Шамсетдинов шигыренә иҗат иткән тагын бер яңа җырын башкарып узабыз. Сагышларым гына булып калдың. Яшьлек таңында Хыял узды бары сагыш алды Тынғы бирми һаман җаныма Карашларың күз алдымнан китми Икеш тешләремә керәсең Тәүге сөю минем газапларым Гомерлеккә кала күрәмсең Карашларың күз алдымнан Икеш тешләремә керәсең Тәүге сөю минем газапларым Гомерлеккә кала күрәмсең Үкенечкә була ашыгулар Ялгышуны бик соң аңладым Еллар узды, юллар аерылды Бар канатлар була алмады Карашларың күз алдымнан китми Бикеш тешләремә керәсең Тәүге сөю минем газапларым Гомерлеккә кала күрәмсең Җиһан буйлап эзләп чыксам да мин таба алмам синең кебекне Карашларың күз алдымнан китми Бикеш тешләремә керәсең Тәүге сөю минем газапларым Гомерлеккә кала күрәмсең Яшьләре юалмый икән Йөрәктәге кайгы сагышны Уйылыны тыеп торыр өчен Сабырлыклар каян алыйм соң Карашларың күз алдымнан китми Бикеш тешләремә керәсең Тәүге сөю минем газапларым Гомерлеккә кала күрәмсең Карашларың күз алдымнан китми Бикеш тешләремә керәсең Тәүге сөю минем газапларым Гомерлеккә кала күрәмсең Тәүге сөю минем газапларым Гомерлеккә кала күрәмсең Гомерлеккә кала күрәмсең Гомерлеккә кала күрәмсең
ile yavuk mini şelmini min ortağa şıqqaşqına bir jırğı jelmin min ortağa şıqqaşqına bir jırğı jelmin Ennegi ayağımda sandali sigan yarım bulmaq için yolumda sandayar Ennegi ayağımda sandali sigan yarım bulmaq için yolumda sandayar Aklı sitse külmegimning ittagin sırlatqançı Aklı sitse külmegimning ittagin sırlatqançı Özüm çıgıp şırlıyım әлі kişiden jırlatqançı Özüm çıgıp bilmekkan kişiden bitkençi Ennegi ayağımda sandali Sandali tügül bir mayaş köngülümni değil Ennegi ayağımda sandali Sandali tügül bir mayaş köngülümni değil Külmegimning ittagin sırlatqançı Özüm çıgıp bilmellek kişiden jırlatqançı Ennegi ayağımda sandali Sandali tügül bir mayaş köngülümni değil Ennegi ayağımda sandali Sandali tügül bir mayaş köngülümni değil Yoluk mini şelmini yoluk mini şelmini Yoluk mini şelmini yoluk mini şelmini Min ortağa şıqqaşqına bir jırğı jelmin Min ortağa şıqqaşqına bir jırğı jelmin Ennegi ayağımda sandali Sandali tügül bir mayaş köngülümni Ennegi ayağımda sandali Sandali tügül bir mayaş köngülümni Ennegi ayağımda sandali Sandali tügül bir mayaş köngülümni Sandali tügül bir mayaş köngülümni Sandali tügül bir mayaş köngülümni dima Ennegi ayağımda sandali Ennegi ayağımda sandali Ennegi ayağımda sandali Ennegi Leysen ham Oyrat Hamidovlar.
yaşırın yıldız melek. Yolunda seni izler, yolunda senin şavlem. Biz seni izleyip üzler, seni yaşırın yıldız melek. Biz seni izleyip üzler, seni yaşırın yıldız melek. Seni yaşırın yıldız melek, seni yaşırın yıldız melek. Zeynep Farkatdinova. Яңа bir жыр туды диеп сөйінші алайық әлі. Ақ бойында бой өстіріп мәңгіге қалайық әлі. Hey, тымы, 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 зықла, тымы, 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 яқлы сулары. Су бойында кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Тымы, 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 зықла, тымы, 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 яқлы сулары. Су бойында кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Қызлары, мына былай шайқилар. Қарат алсаң, қарат дейлер қызларының асыларын. Біздің яқта барда сұлу сайылымсың қайсыларын. Hey, тымы, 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 зықла, тымы, зықла, тымы, яқлы сұлбары. Су бойында кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Тымы, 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 зықла, тымы, зықла, тымы, яқлы сұлбары. Су бойында кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Қызлары, Рашид, көрсәтәлі. Дұрыс, дұрыс. Хоп! Туғайларым, қоғайларым, дұрғайлы, туғайларым. Жыласам да, сұқланып туя алмамын. Hey, тымы, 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 зықла, тымы, тымы, яқлы сулары. Су бойына кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Тымы, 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 зықла, тымы, тымы, яқлы сулары. Су бойына кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Қызлары, мара, көрсәтәлі. Дұрыс, дұрыс. Арышқыры, дұлқын, дүмелі, атуғасы, туған яқның жайыныңда жауасы бар тұғасы. Hey, тымы, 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 зықла, тымы, тымы, яқлы сулары. Су бойына кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Тымы, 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 зықла, тымы, тымы, яқлы сулары. Су бойына кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Қызлары, мына бұлай, шайқилар. Хоп! Сәнгәр түтін көтәрілі, көтуші ұшағында, ұшақ отларын сүндірмейік, туған яқты шағында. Hey, тымы, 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 зықла, тымы, тымы, яқлы сулары. Су бойына кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Тымы, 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 зықла, тымы, тымы, яқлы сулары. Су бойына кір шайқилар қызлары, қызларыла қызлары. Hey!
Рашид Сабиров, Марат Хиснуллин. Рахмат, хөрмәтле тамашачылар. Хөрмәтле тамашачылар, сез билгеле хәзерге минутта инде җырчыбыз Салават Фәтхетдиновның сәхнәгә чыгуын көтәсез. Әлбәттә, ул чыгар һәм үзенең җырларын сезгә бүләк итер. Сәхнәдә Салават Фәтхетдинов. Hayırlı ki dostlar, isenmişsiz. Sizge tanışmagan jırыбыз Allah'a şükür degan jırı bilen gazetemizni Allah'a şükür başa jiberdik. Hadi sizge tanış jırlarыбыздын birisini işittiribiz. Elbette bugün sizge yangi jırlar alıp keldik. Hazır bir eski bir yangi jır dep eseplep kelgeni degende, hazır şuna teklim sizge biraz tanışırak tağan bir jırыбызны tapşırayım. Bu jır sizge tanış Dertli jırlar isimliginden mehabbet türüne jırlagan jırlarыбыздын birisi İldus Nizamov muzikası Fakil Emek şiiri. Ümitsiz deme suyuni. Undan gelip sulmasın iken izdirip bir sayrasam
Ümitsiz demesiyevde yüreğine utsatsam Sevgime haber sirdaşım sandığaşım gülümzi Mum tügeler küngelemine Kayyanışım jörümzi Sevgime haber sirdaşım sandığaşım gülümzi Mum tügeler küngelemine Kayyanışım jörümzi Sağışlar sargaytır diye uğrunsam süymezdiler Unuttu degen sürdülerge ışansam bilmezdiler Sevgime haber sırdaşım sandığaşım gülümzi Mum tügeler küngeyle beni kayyanışım jörümzi Sevgime haber sırdaşım sandığaşım gülümzi Mum tügeler küngeyle beni kayyanışım jörümzi Tanımasın tüngel fanatı, işletsin adı yarı Parılı sandıgaşlar kebek ömürlük bulsun parı Sevgime haber sırdaşım sandıgaşım gülümzi Mum tügeler küngeyle beni kayyanışım jörümzi Sevgime haber sırdaşım sandıgaşım gülümzi Mum tügeler küngeyle beni kayyanışım jörümzi Mum tügeler küngeyle beni kayyanışım jörümzi Kayyanışım jörümzi Rahmet. Başlayalım. Zor rahmet. Meselenlerimizin yigitleri. Hürmet dostlar, yine şunday yaş kızlar öpkesinde elbette yana hisler, yana hayallar kile başka. His. His degenlerinde hazır bir ür yana, lirik jır. Başkarıp biterimiz net hisler turunda jırına durgan jır. Dostum Filter Murtazi'nin yana icad cemesini tatıp karağız. Sizlerin yazgan Kazandağı bir okuşu kız bala, ismini bilmeyeyim. Etmişene şiirini kaldırıp bitken kişiydi. Ağustos gazetörleri vakitinde belki bu jarı işitkenden soň özü kilip özünü tanıtır hem isim familiyasını etip biter deyip şanıp kalabız. Yaڭa jır, lirik jır, saf hisler.
hislerinin izgesi Мәңгіге туғалтымый сақылады Saf hisler yaşrekinin güzgüsü Sezane yanışıp batmadı Rahmet hislerinin izgesi Мәңгіге туғалтымый сақылады Толқындар шаулауын тыңладым Тыңлағаш, ойланғаш сағыныдай Яларының кеңешін аңладым Сап хислер яшрекінің күзгісі Sezane yanlışıp batmadım Merhamet hislerinin izgesi Мәңгіге туғалтымый сақылады Yaşlıkının bizeği tanrıda İşittir Rüstem'in muğların Paralar bik yırak bulğanıday Unutmam minanın şarıların Saf hisler yaşlekinin güzgüsü Sezane yanlışıp batmadım Rahmet hislerinin izgesi Мәңгіге туғалтымый сақылады Saf hisler yaşlekinin güzgüsü Sezane yanlışıp batmadım Rahmet hislerinin izgesi Мәңгіге туғалтымый saqladı Merhamet hislerinin izgesi Мәңгіге туғалтымый saqladı Мәңгіге туғалтымый saqladı Rahmat dostlar. Небары яңа ел тапшыруында гына тыңлаган җыр дип уйлыйм. Әле бу зур сәхнәләрдән бу җырны җырлаганы без юк.
Яңа Шишмә дигән яңа районда моңа тиклем Тат Болшия дип яшәгән авылның президентыбыз указы буенча исеме үзгәртелде һәм бик матур иттереп үзебезчә иттереп Ак Бүре дигән исем бирелде. Бүре дигән исемнән куркырга ярамый. Ул аның бүренең төрлесе була икән, менә mesela Ак Бүре дигән. Сүзләрен тыңлагач, мәгънәсен аңлагач, бу нинди хайван икәнен аңларсыз. Ул татар халкының символикасы булып тора. Шушында яктату үскән кешеләргә, бу исемне үзгәрткән кешеләргә зур рәхмәт йөзеннән бу җырны башкарабыз. Яңа җыр Ак Бүре. Ул безнең яктагына вак бәхетләр алып килсен, ул кирәк чактагына. Безнең якта күңелләрнең изге түре, вак бәхетләр алып килсен, вай Ак Бүре. Безнең якта күңелләрнең изге түре, вак бәхетләр алып килсен, вай Ак Бүре. Безнең якта җырлы урман, кирсәң җырлата торган. Оҗмак кушлар сайрыйлар, яндырып тора җырдан. Авалымның güzelliği әкияттән ким түгел. Әллә шуңа яратмыйм мөмкин түгел. Авалымның güzelliği әкияттән ким түгел. Әллә шуңа яратмыйм мөмкин түгел. Birgine avaz gitsem de bәхетләр ортасынан. Безнең якта күңелләрнең изге түре, вак бәхетләр алып килсен, вай Ак Бүре. Безнең якта күңелләрнең изге түре, вак бәхетләр алып килсен, вай Ак Бүре. Безнең якта күңелләрнең изге түре, вак бәхетләр алып килсен, вай Ак Бүре. Авалымның güzelliği әкияттән ким түгел. Әллә шуңа яратмыйм мөмкин түгел. Әллә шуңа яратмыйм мөмкин түгел. Бик зур рәхмәт, дуслар.
Бик зур рәхмәт. Хәзер шушы сәхнәдән басып әйтергә мөмкинлек булган вакытта бер сүз әйтеп китәсем килә. Соңгы вакытта инде безнең кебек яшь кешеләрне бик күп матур исемнәр белән атыйлар, йолдызлар белән тиңлиләр. Мин бу әйбер белән бердә килешмәс идем. Җырчыны бәлки популярга һәм популяр булмаганга гына бүләргә кирәктер. Йолдыз дип әйтү ул бик зур сүз. Шуңа күрә бу сүздән әле безгә куркырга кирәк. Чын мәгънәсендә йолдыз дип әйтә торган кеше берәү генә, минем уйлавымча, ул татар җыр сәнгатенең атасы да, тарихыбызда булган Илһам ага Шакиров. Шушы инде кашык ашаган вакытта гына кирәк ди. Шушы кешенең, шушы зур кешенең бүген барлыгын белсәк иде һәм бүген кадерен белсәк иде дип сезгә кушылып әйтә сүзем шул. Шушы мәхәббәт бинада 27-28 февраль көнне бу зур кешенең 60 еллык юбилее була. Әлбәттә инде монда утырган кешеләрнең күбесе сәнгать сөйгән кешеләр беләләрдер. Шушы бәйрәмне бик матур итеп үткәрү әлбәттә һәрберебезнең дә бурычыбыз дип исәпләйм мин. Мин аңа бер җыр әзерләдем. Шушы юбилей уңаеннан һәм бу җырны аңа башта тыңлатып карадык һәм Илһам абый риза булды. Чөнки аның ризалыгыннан башка җырны җырлау мөмкин түгел. Хәзер сезгә шушы җырны, шушы уңай, юбилей уңай белән башкарып китәсебез килә. Менә ике егет гармоннар белән булышсалар. Халык көе стилендә язылган җыр. Әле сезнең тарафтан ишетелмәгән җырларның берсе дип уйлыйм. Җил капка.
Бик зур рәхмәт. Хәзер сезгә бер инде таныш дип ышанган җырларыбызның берсе. Мин бу җырны Башкортстандагы иң популяр җырчыларның берсе Фәдис Ганиев дигән дус егетемнең репертуарынан сорап, аңадан рөхсәт буенча башкардым. Инде бу җыр инде шактый гына популярлык яулап яши халкыбыз арасында. Җыр бик гади түгел, сүзләре пессимистик булса да, оптимистик рухта җырлана торган җыр. Инде мен җырларны һәрбер кешегә багышлап җырлыйм. Илһам бабага булды, алдарак яшьләргә булды, соңрак әтиәниләргә булыр. Менә бу җырны инде бу Катерина турында сөйлим. Катерина, Катаржан юлы дип атыйлар. Катерина инде бу җырны кемгә багышларга? Бу җырны багышлагач инде Катеринаның кем икәнен беләсез бит инде ул бик Әби патша дигән кеше, зур гәүдәле, усал кеше булган бит инде. Димәк, мин багышласы кеше дә, ул хатын-кыз да бик таза гәүдәле, усал, зур, авылча әйткән чакта здоровая хатын булырга тиеш. Шуңа күрә мин андый кешене залда күрмим. Шуңа күрә бу җырны гомумән Татарстанда Хәмдулла Тимергалиевдан башкардай кеше дә юктыр дип уйлыйм. Аңа атасан гына бу җырны. Үзенә әйттем, риза булды. Бу җырны шуңа күрә залда утыргычы шибәр, нәфис, зур, күңелле хатын-кызлар сезгә багышлыйбыз. Рәис Ханнанов көе, халык сүзләре Катерина. Yaşığa eğlenip Vakı bulutla eğlenip Nasip bulsa biz kaytarırız eğlenip Əbi patşa yollarından Tuğavlarına beylenip Katarjan yolu Bakır miken Күңелім size şuşu yollardan Gazir başka yemek baytır miken Katerina yolların bakır Katerina eğlenip baytır Koy yaşığa eğlenip Vaklı bulutta eğlenip Nasip bulsa biz kaytarırız eğlenip Əbi patşa yollarından Tuğavlarına beylenip Katarjan yolu Bakır miken Күңелім size şuşu yollardan Gazir başka yere koydur miken Katerina yolları bakır Katerina eğlenip baytır Arpazların faydasız edin Arpazından sıradım Ul kışkırıp cevap verdi Min tırıp yıladım Senger gökte kırpazların Aytığıma yuradım Katarjan yolu Bakır miken Күңелім size şuşu yollardan Gazir başka yere baytır miken Katerina yolların bakır Katerina eğlenip baytır Katerina yolların bakır Katerina eğlenip baytır
Zor rahmat. Zor rahmat do'stlar. Zor rahmat. Yigitlar dardli. Zor rahmat. Endi hali sizga bir yangi jon. Agarda sizlarni mutashtirib yog'ishtirib ketsam, yana har bir sonlag'i ni bor bugun birinchi topqir boshqarlar sizning oldingizda yangi jon Boshqirdiston kompozitori, populyar kompozitorlarning birisi Robert Temirbayev kuyi. Garmon. Yıraklaşa garmon gide Indır aşağı bolun yolu var Vay arada yaşlar шығып gide İskermide bala ulular Avul uğramından garmon öte Baylargadır eydi şakıra Baylardadır işek başılıp gide Baylardadır kopka başılıp Baylardadır işek başılıp gide Baylardadır kopka başılıp Kızlar nişik tüzüp dursun indi Kurmanlarga garmon eylegeş Yolguz yaşlık bulamını Tonga kadar jırlap yürümegeş Avval uğramından garmon öte Baylargadır eydi şakıra Baylardadır işek başılıp gide Baylardadır kopka başılıp Baylardadır işek başılıp gide Baylardadır kopka başılıp Yıraklaşa garmon gide Indır aşağı bolun yolu var Vay arada yaşlar шығып gide İskermide bala olular Avul uğramından garmon öte Baylargadır eydi şakıra Baylardadır yaşlık uzap gide Baylardadır kopka başılıp Baylardadır işek başılıp gide Baylardadır kopka başılıp Avul uğramından garmon öte Baylargadır eydi şakıra Baylardadır işek başılıp gide Baylardadır kopka başılıp Baylardadır işek başılıp gide Baylardadır kopka başılıp Baylardadır işek başılıp gide Baylardadır kopka başılıp Yaratan seni Tataristan Balkanların için yaratan Kükürep yeşil hep yağan Yağmurların için yaratan Kükürep
yağan Yağmurların ışını yaratan Seni yaratan Seni Tataristan Korur halkın ışını yaratan Can ürütken en kemtilin ışın Tatar telin ışını yaratan Can ürütken en kemtilin ışın Tatar telin ışını yaratan Odaştırgan ormanların ışın Ugayların ışını yaratan Ugayların seydaşların ışın İlhamların ışını yaratan Ugayların seydaşların ışın İlhamların ışını yaratan Tataristan seni yaratan Салават Фархетдинов. Hürmetli тамашачылар, менә шулай итеп безнең сезнең белән саубуллашыр минутлар килеп җитте. Кышкы моңнар җыр бәйрәмен Казан шәһәренең хакимияте башлыгы Камил Шамил улы Исхаковның фатихасы һәм матди ярдәме белән Казан милли мәдәни үзәге оештырды. Хөрмәтле тамашачылар, Камил Шамил үзебезнең арада сезнең соңгы алкышларыгыз аның хөрмәтенә яңгырасыннар. Бүгенге концертта катнашкан артистларыбыз, җырчыларыбыз һәм музыкантларыбыз исеменнән сезгә зур рәхмәт. Эшегездә, тормышыгызда зур уңышлар телибез. Рәхәт яшәгез, озак яшәгез, шәп яшәгез.